Исәнмесез, кадерлеләребез, исәнмесез моң сандыгы сәхифәсе тамашачылары. Без бүген безгә күрше булган төрки телле чуашларның музыка уен кораллары белән танышуны дәвам итәбез. Гомумән, чуашларның бик күп уен кораллары, төрлесеннән төрле. Аерым сөйли башласаң, вакыт җитми шикелле. Ләкин шулай да без бүген безгә таныш булган, безгә якын уен коралларының берсе тынлы уен коралы ул сырнай. Әйе, чуашлар да сырнайда уйныйлар. Ләкин аермалары бар. Менә шу аермаларны без чагыштырып барлап китәрбез. Димәк, нинди уен коралы чуашта атала? Сырнай дип. Менә ул сырнай дигән уен коралы. Ләкин әйтергә кирәк, сырнай дип атамалы уен коралында бик күп халыклар уйный. Менә мәсәлән алыйк, көнчыгыш илләрендә, көньяк илләрендә уйныйлар, Индиядәме, Балкан халыклары, Кавказда яшәүче халыклар, аларның күпчелегенең атамасы уен коралы сырнай дип атала. Мәсәлән, төрки халыкларынан алыйк, зурна дип, мәсәлән, яки сурна, сурнай дип Азәрбайҗаннар әйтәләр. Төрекләрдә шундый уен кораллар зурна, куртлар, зарын. Үзбәкстанда без яхшы беләбез сурнай, Казакстанда сырнай дип атала. Ногайлар уйныйлар, серблар уйныйлар. Гомумән, бу уен коралларын берләштерә телле уен кораллары. Телле, менә нинди була? Менә мин сезгә хәзер камышны алыйм. Менә бу шундый тростникның бер төре инде, камышның бер төре. Менә якынрак китәм. Менә шушы телне уеп алалар. Тел тирбәлү ярдәмендә чыга тавыш. Каты тавышлы уен коралы ул сырнай. Инде хәзер әйдәгез әле барлыйк әле. Чуашларның нинди сырнайлар бар? Әйткәнемчә, менә бу сырнай, классик сырнай дип беләм мин. Инде сырнайлар нинди материаллардан ясалынасың? Гомумән, сырнайларны ясыйлар чуашларда юкә кайрысыннан ясыйлар, каз, кауриннан, төрле чиремнәрдән ясыйлар. Телне айырып алалар да ясыйлар. Шулай кызыл балчыктан ясыйлар. Балчыкны кызыл балчыкны кидерәләр дә ясыйлар. Аннан соң шундый уен коралы ике чургаклы сырнай диләр. Ике чургаклы сырнай турында чак кына соңрак. Классик, мәсәлән, шыбырны ясыйлар, сырнай вулли диләр. Сырнай вулли ул безнең традицион менә шундый сырнай. Бездә сырнай дип аталса, чуашларда сырнай вулли. Гомумән, сырнай вулли ул шыбырның, волынканың бер төре була. Менә шундый бераз бутал чыгарак, шулаймы? Әйдәгез инде сырнай, менә шушы сырнайның тавышында тыңлап китик, чуаш сырнайның. Шушы сырнайда безгә уйнап күрсәтәчәк Николай Андреевич Фомириков. Ул Чуашстанда танылган музыкант, ул тарихны өйрәнә, ул үзе музыка уен коралларын ясый. Хаваскар музыкант Николай Андреевич, рәхим итегез, уйнап күрсәтегез. Ничек сезгә? Менә бит татарларда да шундый тавыш чыга, чуашларда да шулык тавыш чыга. Ләкин традициялар төрле, көйләр башка төрле, шулай бит. Инде хәзер әйткәнемчә, без сезнең белән тыңлап китик. Ике чургаклы сырнай. Ике чургаклы сырнай, димәк, ике телле сырнай. Әрмәннәрдә мондай уен коралын атыйлар дудук дип. Димәк, дудук дип әрмәннәрдә атарса, ике чургаклы сырнай ул чуашларда атала. Әйдәгез әле тыңлап китик.
зур рәхмәт, Николай Андреевич. Инде сезгә рәхмәт үзегезнең традицияны саклаганы өчен, киләсе буынга тапшырган өчен. Бу да сезнең өчен бик актуаль сорау. Инде шушының белән сәхифәне төгәллибез. Киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыгыз.